Хайырлы иртә, Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Гүлназ Ибрахимова, безнең бүгенге чыгарылышта. Татарстанда газета журналларга ташламалы язылу дәвам итә. Казанда койнар су туктатыла, Койсы районда һәм күпме вакытка. Татарстан буйлап сабантуйлар гөрли. Буа районының яңа Тинчәле сабантуеннан махсус репортаж. Татарстан буйлап сабантуйлар дәвам итә. Хезмәт бәйрәмен Буа районы яңа Тинчәле авыл хуҗалыгы тармагындагы матур эшләре белән каршылады. Хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов үзенең туган авылында сабантуй бәйрәмендә катнашып кайтты. Шыннан да, быелгы сабантуй бәйрәме елдагыдан тагын да күркәмрәк, күренешләргә бай булуы белән истә калырлык кебек. Өстәвенә 2 ел көттек бит без бу бәйрәмне. Табигать исә үзенең кояшлы көне белән теләктәшлек итте. Инде иртәнге якта ук бәйрәм узасы төп мәйданга яңа Тинчәленең барча халкы җыелып, тамаша кыларга ашыкты. Буа районының барча авылларыннан кунаклар, тирә-як калалардан җыелган милләттәшләребез дә бәйрәм рухын арттырдылар. Иң изге теләгем шул, менә бу исән-сау менә бу яңгырлар тизрәк килеп яусын иде. Чәчелгән игеннәрдән яхшы гына зур урожайлар, уңышлар булсын иде. Һәм инде ул уңышлардан алып ипиләр пешерелсен иде. Менә бездә татарда әйтелә инде шундый әйтем бар. Әгәр дә ипи булса, җырда була дип, Ходай Тәгалә менә алдагы көннәрдә дә барыбызга да саулык, сәламәтлек бирсен, бәхетле гомерләр бирсен. Сабан туе үзенең күңеллелеге, куанычлылыгы, мавыктыргыч ярышлар һәм кызу көрәш дәрте белән күңелләребезне дулкынландыра. Мәйдан тирәсенә барлык яшьтәге төрле милләт һәм дин вәкилләрен җыя. Сабантуй барлык туганнарны берләштерә. Бу бәйрәмгә иң якын һәм хөрмәтле кунаклар чакырыла. Районыбызда чәчүләр бетте. Аллага шөкер, вакытлыча бөтен планлаштырылган эшләребезне эшләдек. Хәзер яңгыр гына көтәбез инде. Яңгыр юк. Менә сабантуйларны үткәргәч, бөтен кунакларны заткач, яхшы гына яңгыр килеп яуыр дип өметләнеп торабыз. Biz özümüzün kolektif белән шушы сабантуйны үткәрер өчен эшне алдан ук башлап җибәрәбез. Һәм тәртипкә китерү, уеннар оештыру, булар безнең барысы да укытучылар белән бергә бәйләнгән. Культура отделы үзенең эшен башкара. Сабан туе алдынгылар, кыюлар, көчле рухлылар бәйрәме. Монда үзеңне сынап карарга да, төрле ярышларда катнашып, күңел ачып, хәтта бүләкләр отып алырга да мөмкин. Кемдер мәйданда көч сынаша, төрле уеннарда катнаша, капчык киеп йөгерү, баганага менү, йомырка салган кашыкны авызга кабып йөгерү, сулы чиләк көянтәләр белән узышу дисеңме? Оттырсаң да катнашудан күңелләр күтәрелә. Bik җиңелдән булмады. Башта җирләр әзер түгел иде. Аннары бик каты жарлар китте. Шуңа күрә карамастан без чәчүләрне тиз арада бетердек. Уңышлар безгә каралып, яхшы 8 гектар кем багыш чәчтек. Алдынгылардан Фәнис Биязетулы iştekçiliğinde büyük motor işler başkanım çıktı. Bugün ikilete beyram, kütüp alıngan beyram, şuşunday dolkunlandırgıç beyram. Büyük köp dostlarımızı, doğanlarımızı gördük. Allah'a şükür. Indi bu yıllar bir Xudayım birmişi bilen iminlikler alıp gelsin, avrular geçsin bir Allah'ım. Şuşu beyramның yukarı şunday tantanasında, şatlığında yaşarga nasip etsin. Bu avылда biz сельскохозяйством занимаемыз. 4000 жерлер быйыл сәстік. Алла білсе, уңышлар алырға жинабыз. Қазір сабантуйлар уздырабыз. Ең зор рахмат бітін қайтқан қонақтарға, спонсорларға. Исәнлік, саулық. Біздің Тинчәле халқы бик бәхетле. Шушындай өлешенә көмеш кенә түгел, алтын дигән аның кешеләре алтын. Алар игелекле. Бу бик борынгы авыл безнең авыл. Ул инде
түгел. Татарстанда беренче мәчет салынган авылның тарихына ныклап карасак, әйме. Һәм менә шушы дугалы булуы, иманлы булуы, аны инде киләчәккә дә алып барсын иде. Әйе, Сабантуй бер үк вакытта борынгы да, шул ук вакытта мәңге яшьтә бәйрәм. Анда гасырларның рухы, татарларның йөзе һәм тарихы чагыла. Әлеге бәйрәм милли традицияләрбез саклануның ачык үрнәге һәм халкыбыз бердәмлегенең символы булып тора. Фәннур Хәсәнов, Таһир Хәсәнов, Кадрия Мирсияпова, Татарстан яңалыклары. Хәзер һава торышы хакында. Яңгыр, боз һәм 30 градус эссе. Бүген синоптиклар безгә әнә шундый үзгәрүчән һава торышы фаразлый. Кисәк кенә температура үзгәрү сәламәтлеккә начар тәэсир итә. Боз явып үсемлекләргә зыян салмасын өчен каплап кую киңәш ителә. Җилнең тизлеге секундына 22 метрга кадәр көчәюе көтелә. Шуңа да агачлар реклама баганалары астында тормаска, тәрәзәләрне ябарга, гомумән саклык чаралары күрергә кирәк. Бүген бер тәүлеккә Казанның Совет районындагы 50дән артык йортка су бирү туктатыла. Әлеге йортларда ремонт эшләре башкарыла. Су шулай ук гимназиягә, югары уку йортына һәм хастаханәгә дә туктатыла. Халык мөрәҗәгате белән вакытлыча суны китереп бирү оештырыла. Моның өчен диспетчерлык хезмәте телефонына шалтыратырга кирәк. 231 62 60. Шулай ук бүген Казанда җылылык шелтәрләрен опрессовкалау башлана, шәһәрнең төрле микрорайоннарында 2 атнага кайнар су булмый. Кагыйдә буларак ул ярты ай уза, әмма кайнар су туктатылу вакыты үзгәртелергә мөмкин. Шул ук вакытта җәй дәвамында кайбер йортларда опрессовка 2 тапкыр узуы ихтимал. Казан мэриясе җәйге чорда Казанда кайнар суны туктату графигын kzn.ru сайтында бастырып чыгарды. Татарстаннан 700дән артык бала Анапы шәһәренең Глобус санаториясенә ял итәргә киткән. Шуларның 230-ы 175-нче гимназиядән. Кара диңгез ярларына балалар махсус поездда алып барыла. Тукталышларда башка пассажирлар белән элемтәгә керми. Смена дәвамында балаларга психологлар белән тренинглар оештырыла. Эфирда Татарстан яңалыклары дәвам итәбез. Ой сайын Идел журналын танытуга багышланган очрашып аралашу кичәләре үткәрелә. Бу юлы журналның май һәм июнь саннары геройлары чакырылды. Чара ни өчен Каюм Насыри музеенда үтте. Идел журналының махсус бүләген кем отты? Бу сорауларга хәбәрчебез Мөршидә Җиһан ачыклык кертер. Идел журналын тәкъдим итү чарасы яшьләрчә квест форматында узды. Квест татарча сүз белән әйткәндә маҗаралы уен, уен шартын белүчеләр шактый булып чыкты. Идел журналы ничә битле? Каюм Насыри мәгърифәтче галимебез генә түгел, татарның беренче журналисты да оештыручылар. Димәк, журналист булган улуг шәхес музеенда Идел журналы редакциясенең кунакка килүе табигый. Гомумән Идел журналының бу инде беренче презентациясы түгел, алар һәр даим булып тора. Алар чыннан да презентациясын үзенең аудиториясын җыя һәм аннан кала журналда чыккан барлык геройлар, тышлык геройлары алар барысы да биредә һәм укучылар белән күрешеп тора. Мин хыялың синең җаның тыйгач, җаның тынгач, уйгатучы тавыш булырмын. Журнал белән таныту барышында лирик чигенеш буларак шагыйрьләр дә чыгыш ясады. Бүтін галәм сыяручларыңа, мин хыялың синең, ләкин сыймам, бер кайчан да сыймам кочагыңа. Сөенербез бергә, төренерсең, минем белән сөю чагына. Иделнең тышлык геройлары Венера Иванова һәм Сөмбел Кыямова да бәйрәм түрендә. Чараны күрергә килүчеләр Идел журналына ташламалы бәядән язылды, Идел чәе белән сыйланды. Уйлаган идек әлеге кичәгә укучыларыбыз әз килер дип, чөнки төш вакыты юк. Аллага шөкер, кызыксыну күп булды. Без яңартып торырга тырышабыз. Беренчесе фоторик форматында булды, бусы менә КВС форматында. Киләсе сер булып калсын, ул безнең алдагы санда әйтеләчәк. Уен барышында дөрес җавап бирүчеләргә Насырийка дип аталган махсус карточкалар тапшырылды. Квестның абсолют җиңүчесе Динара Әхмәт Миникаева җырчы Илгиз Шәйхразиев концертына билет тотты. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Хәзер эфирда матбугат күзәтүе, аның белән сезне журналист Миңназым Сәфәров таныштыра. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татар матбугаты ниләр турында яза дигән сорауга җавап эзләүне дәвам итәбез.
Әлбәттә инде беренче чиратта сабан туйлары турында. Элек 12 айга бер килә ул сабан туйы бәйрәме дип җырлаган булсалар, быел 2 елга бер килде ул дип җырларга да булыр иде. Шуңа да халаганы тансыклап көтеп алды. Ләкин мондый бәхет бөтен татарларга да эләкмәгән булып чыкты. Шәһри Казан газетасының сабан туйга атап чыгарган язмасыннан аңлашылганча, Нижневартовскида, Сургутта, Самарада сабан туйлары быел да булмый. Татарстан районнарында да бар икән сабан туйларыннан мәхрүм калган авыллар. Шундыйлардан газета Әгерҗе районының атаклы Ишбубый авылын, Апас районындагы Әлмәндәр авылларын атаган. Әлмәндәрдәге сабан туен инвесторлар оештыра торган булганда, быел аларның халыкка бәйрәм ясарлык рәтләре булмаганлыгы ачыкланган. Ә бит шул халыкның җирләреннән ашый үзләре. Шулай ук Шәһри Казан газетасы Мөслим районының Әмәкәй авылында сабан туен авыл советы гына түгел, шул җирлектә яшәүче яшьләр һәм шул авылда туып, калаларда яшәүчеләр дә күтәрешкәнен ачыклаган. Әмәкәйдә сабан туен көндез һәм кич белән бәйрәм итәләр икән. Алай гына да түгел, яшьләр бәйрәмгә үзләре теләгән артистлары да чакыртып түләп дип уйларга кирәк, кайтаралар икән. Татар тарихы менә шундый буладыр инде ул. Кызыклы язмалары белән сөендереп торучы безнең Мирас журналы да июнь санында сабан туе бәйрәмен үткәрү тарихына күз салган. Тайсырда беренче сабан туйлары дигән тупламада 1917 елгы революциядән соң татар авылларында сабан туен нинди итеп үткәрүләре турында гыйбрәтле фактлар китерелә. Баксаң, хәтта 21 елгы ашлык чорында да сабан туйларын үткәрергә җай тапканнар. Яңа хакимият. Дөрес, үзләренчә әйтеп, быргылар кычкыртып, барабаннар бәреп, совет властының өстенлеге турында лекциялар укып, спектакльләр күрсәтеп, әмәнәтәтеш язындагы яңа сала, бәке, Барыш һәм Никифоров волостьлары татар укытучылары оешмасы һәм билгеле инде шул районның коммунистлар комитеты бер җирдә дә булмаган рәвештә, ягъни 3 көн дәвамында Бәке авылы янындагы Чабыр ярминкәсе тавында сабан туе үткәргәннәр. Сабан туенда электән бирле гадәт булып килгән уеннардан башка да бик күп яңалыклар бар иде дип язган 1920 елның 11 маенда чыккан эшче газетасы. Ат чабыштыру, көрәштерү, тартышу һәм башка шуның ише уеннарга башка төрләре, шигырь уку, декламациялар сөйләү, спектакльләр, концертлар булды. Бу көннәрдә һәр авылда һәм сабан туе була торган җирдә укучы балаларга махсус ашлар пешерелеп ашатылды. Сабан туенда булса тамак туйдырган булып чыга сабыйлар. Аңлагансыздыр, замана бер кайчанда да рәхәт кенә булмаган. Я революция белән ачлык, я кризис белән коронавирус. Әмма соңгы 100 ел аралыгында халкыбызның шанлы чал тарихы барышында милләтебезнең рухын сындырга тырышулар бик үк барып чыкмаган. Алга таба да шулай булса дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик. Консерваторияның опера студиясе Салих Сәйдәшевнең Наемщик, Хафизәләм Иркәм әсәрләрен, Җәүдәт Фәйзинең Башмагым музыкаль драмасын һәм башка бик күп әсәрләрне сәхнәләштерде. Соңгы араларда тамашачыларга Хуҗа Насретдин спектакле тәкъдим ителде. Шушы көннәрдә әлеге комедия Кәрим Тинчурин театрында күрсәтелде. Хуҗа кемнәргә баба шулпасы ашатканын киләсе язмадан белербез. Һәр кемнең үз хуҗасы. Нәкый Исәнбәтнең хуҗасын Фәрит Бикшәнтәев фил кертеп, Тимур Бикмәбетов Курчак ишәккә атландырып тәкъдим итсә, Казан консерваториясенең опера студиясе җырчылары Ренат Бекташев белән бергә Хуҗа Насретдинның музыкаль комедия икәнен раслады. Әнә шулай Хуҗа белән ишәк аерылгысыз, алар һәр вакыт бергә һәм бердәм, ә бердәмлектә көч. Бу Хуҗа Насретдинның тормыш маягы, ә опера студиясе җитәкчесенең тормыш маягы татар композиторлары әсәрләрен яшь талантлар аша халыкка җиткерү. Бик дулкынланабыз, чөнки бу театр, истәлекле театр, бу сәхнә безнең өчен Мәккә шикелле музыкантлар өчен. Монда Кәрим Тинчурин, Салих Сәйдәшләр, Фәйзиләр, Музафаровлар кайнаштылар, име? Менә без хәзер монда куябыз бу спектакльне, без икенче тапкыр уйныйбыз инде бу Хуҗа Насретдинны, монда уйнавы башкача. Сәрби Хуҗа Насретдинның кызы, ул Хамматка гашыйк. Үз укучыларына теләктәшлек белдерергә остазлары да килде. Минем монда 2 укучым җырлый, Диләрә Тухватуллина, Айгөл Гәрдисламова, тип хатын-кыз рольләрен башкаралар. Мин алар өчен гел янып киеп йөрим инде, уйнаулары да булсын, җырлаулары да матур булсын, спектакльләр дә матур булсын. Тапкыр Хуҗа барсыннан да өстен чыга. Oh,
Әлеге комедияда тамашачы күңеленә эпизодик роль булса да, яучы карчык, ягъни Рузилә Низамованың дебюты уйлап калды. Вера Минкина, Рауза Хайретдиновалардан соң кабат жанланган яучы карчыкның төгәл образы. Гомумән, һәр актер комедияның тулайым уңышына үз өлешен кертте. Опера студиясы һәр республикадагы булган матур бәйрәмнәргә гел шундый җаваплы спектакльләр күрсәтәбез. Без инде 8-9 татар спектакле куйдык опера студиясында. Горурланабыз. Безнең 2 труппа дип әйтергә була, татар җырчылары бар. Әлеге спектакльне караган сәнгать белгечләре Казанда музыкаль театр ачарга да вакыт җитүенә инанды. Җырчыларын Казан консерваториясенең опера студиясе әзерләгән. Бина гына кирәк. Мөршидә Җиһан, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Бүген бөтен дөнья кан доноры көненә багышлап үткәрелгән Донор бул акциясе тәмамланды. Шул уңайдан Татарстан радиосының яңа көн тапшыруында медицина фәннәре кандидаты Рамил Тураев чыгыш ясады. Радио тыңлаучыларының күп санлы сорауларына җавап биреп бетергәннән соң, Сәламәтлек саклау министрлыгының кан үзәге баш табибын актуаль әңгәмә кунагы итеп чакырдык. Рамил әфәнде, бер донор ничә кешенең гомерен саклап кала? Әгәр дә кешенең башында шундай кан бирәм дигән уй туа икән, ул кеше изге кеше. Чөнки ул үзенең канын биреп, белмичә бер донор 2 кешенең гомерен, ялмаса ниндидер ширдән коткарып кала ала. Шуңа күрә ана безнең бүген Татарстаныбызда 67-70 меңгә якын донор теркәлгән. Ел сайын 30-33 мең халык кан бирә. Жыл тәүлегенә 52-53 тонна кан әзерләйбез. Менә барсы да халыкка кемнеңдер тормышын саклап калырга юнәлтелгән. Сезнең оешма һәр даим донорлар белән элемтәдә тора, хәтта фәнни тикшеренүләр дә алып барасыз. Соңгы арада донорларга нинди сорау белән мөрәҗәгать иттегез? Менә шундый уй белән киләләр. Без ел сайын берничә тапкыр донорлар арасында сорау уздырабыз. Сез ни өчен кан бирәсез? Сезгә ял кирәкме? Андый социаль каралган бит ул. Сезгә ял кирәкме? Нидер күләмдә акча кирәкме? Әмма ләкин кемнеңдер гомерен саклап калырга теләсез. Менә 85% кеше кемнеңдер гомерен саклап калырга үзем киләм дип менә шулай дип җавап бирәләр. Бу бик зур процент. Кызганычка каршы тормышта фаҗига белән бәйле вакыйгалар була. Ул очракта кан бирергә килүчеләр күпме? Күптән түгел булып узган шундый куркыныч вакыйга булды мәктәптә. Рәсми бер көн дәврендә безгә 1000нән артык кеше мөрәҗәгать итеп, безнең ишагалары тулган иде. Безнең дөресен генә әйтергә, халык шираттырда. Мин килеп гафуитегезне шираттырган беркем берсе әйтмәде. Албәттә, һәрбер кешене карарга кирәк, тикшерергә кирәк. Аңар вакытызда безнең бөтен эшләүчеләр, бөтен специалистлар өлкә башында кабул иттеләр. Бөтен бүлмәләрдә докторлар тордылар. Икенче көнне дә шундый очрак кылды. Халыклар бик күп. Бу нәрсәне күрсәтә. Халыкның бердәмлеген. Әгәр дә бүген кеше бер-берсе белән әрләшеп, ниндидер сүзләр әйтсәләр дә, авырлык килгән вакытта халык берләшә. Кемгәдер ярдәм итәсе килә. Ул телефоннар бер туктамый шалтырап тордылар. Иртәнге 6-дан шалтырап башы кичкә чакты. Икенче көнне, өченче көнне дә шулай булды. Менә бу шундый зур бердәмлек татар халкының битараф булмавы. Мин татар халкы дип әйтәм, татарларга гына түгел, Татарстанда яшәгән бөтен халык турында. Анда безгә русларда, чуашларда, мариларда, татарларда барсы да килде. Шундыктан мин баршында бөтен халык алдында донорлар каршында башы иеп, чөнки моннан да изге эш булырга мөмкин түгел дип, менә башы барсында рәхмәт әйтәм. Кайбер очракта даими донорлар булмаган кешеләрнең ашыгыч рәвештә канын алырга туры килә. Аларның каны аша авыру күчә аламы? Донорлар кан биргәннән соң, аларны 3 тупса, без 3 ступенчатый контроль. Аннан соң ярты ел узганнан соң кан биргәннән, яңадан тикшереп кан биргән кешене шул рәвештә генә без аны хастаханәләргә, шифаханәләргә җибәрәбез. Бар шундый кыска гына гомердә яши торган
Kan компонентлары, алар тромбоцитлар, алар 5 көн артык яшамыйлар. Алар 100% вирус инактивация. Аларның ниндидер без аны булмаса да уздырабыз. Менә шул вакытта без аны менә алу белән ясыйбыз да, шундук вирус инактивация һәм аларның ниндидер инфекцияларын бар. Бер параллель. Шул вакытта гына бер нинди инфекция булмаганда вирус активация уздырып, шул очракта гына без аны хастаханәләргә җибәрәбез. Менә практически булар була алмый. Теоретически буларга мөмкин. Россия менә безнең илебез күләмендә ел тәүлегенә 1-2 очрак шундый Россиядә ниндидер регионда була. Безнең Татарстан менә мин 11 ел эшлим, анда очрак булганы юк. Ясалма интеллект үз йөрүшле машина, медицина өлкәсендә әле ясалма кан уйлап табу бусагасында тормыйбызмы? Менә ясалма кан эшләү өстендә аны инде 100 ел дисәм, дөрес ялган булмаса эшлиләр. Әмма ләкин бүгенге көнгә чаклы ясалма канның ясалганы юк. Бүтән бар, ниндидер сыйыкчалар бар. Аларны канның күләме төшкәндә салалар. Күләмен тотарга гаман кешедә 5-7 литр кан. Ниндидер кан югалткан иң беренче сыйыкча салырга кирәк сыйыкча. Әмма ләкин ул сыйыкча бер кашанда канны алыштырмый. Шундыктан мөмкин бәлки булыр. Yıllar uzganşen bugün ana organlarını alıştırırlar, organlar yasalar. Bunlar yani bulması etmeyeyim ama lakin kaçan bulasınız eğite olmayayım. Türlü türkümdəgi qonlarının sıfatları bir dərəcədəmi? Xalq arasında birinci türküm qon əybət degan fikir taralgan. Xalq dilində eytələr. Benim qanım birinci, meniki yaxşı yox dostlar. 4 gruppa. Менә әгәр дә без халык саны буенча карасак, һәр бер группаның үзенең проценты бар. Группага гына салына. Ул элекке бар иде, турыдан туры салып, алай дип әйтәре дөрес түгел. Ярамый дип кемдә әйтә инде аның. Менә бар икән 5-6% халык 4-нче группа. Менә ул 4-нче группа шул 5-6% халыкка гына салына. Әйтек, беренче группа 35-40% икән, ул шул халыкка гына салына. Моның нинди генә группа, нинди резус булуына карамастан, аларның әһәмияте барсыныкы да бер. Кан бирүдә сәламәтлеккә зыян килмәвен беләбез. Медицина күрсәткечләре буенча файдасы бармы? Кан биргәннән соң кан җиргәндә безнең яңа күзәнәкләр туып торалар. Әйтек, без 2 атна габер тапкыр плазма бирәләбез, 2 айга бер тапкыр кан бирәләбез. Шулардан кешенең организмы яңа күзәнәкләр һәр вакытта барлыкка килеп тора. Бу кешенең сәламәтлеген күтәрә. Ниндидер авыруларга, ниндидер инфекцияларга каршы торуны күтәрә дигән сүз. Шунлыктан кеше әгәр дә үз тормышында кан биргәннең бинди, менә ул кеше үзен икенче төрле хис итә. Бик күп тапкыр кан тапшырган кешеләргә мактаулы донор исеме бирелә. Татарстанда андый исемгә лаек булучылар бармы? Патриотлар күп. Менә безнең Татарстаныбызда 12 меңнән артык СССРның һәм Россиянең мактаулы донорлары бар. Безнең Татарстаныбызда Россиядә беренче урынны корыккан 172 литр. Үз тормыш дәврендә биргән шундый кешеләр бар. Яшьләр арасында бүген иң яшь Россиянең мактаулы доноры 24 яшь. Менә шуларны гына искә алганда, карагыз, менә кешенең битараф булмавы. Кешенең бер караганда бер нәрсә дә бирми. Әмма ләкин икенче яктан кешенең менә бердәмлеген кемгә дә ярдәм кылу сүзен. Менә шуның белән бай безнең Татарстаныбыз. Моннан да зур байлык булырга мөмкин түгел. Барлык Татарстан халкына нинди генә телдә сөйләшүдән карамастан, барсында да исәнлек, саулык, иминлек телим. Исән сау булган кеше генә бер-берсенә ярдәм кулы суза ала. Саулыгыз, сау сәламәт булыгыз. Изге теләкләрегез һәм гомумән кызыклы әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүген актуаль әңгәмә сәхифәсендә Сәламәтлек саклау министрлыгының кан үзәге баш табибы, медицина фәннәре кандидаты Рамил Тураев чыгыш ясады.
Шуның белән яңалыклар чыгарылышын тәмамлыйбыз. Мин Гөлназ Ибрахимова бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Коронавирустан прививка ясатырга онытмагыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән, имин булыгыз.